Иртәнге ашка бутка сим злаков, сөтле чәй һәм шарлотка алма белән. Төшке ашка борчак ашы, сарымсак белән ашармын дигәнем мин аны бүген. Салат һәм ит. Ипи юк, пока иписез ашап торабыз. Ралина да ашашаячак. Аңар хәзер блендер аркылы чыгарып бирәчәкмен. Иртәнге ашка манная каша, сөтле чәй һәм бутерброд май белән. Бүген тагын каша 7 злаков, Раев сөтле чәй эчә һәм шарлотка. Бүген сезнең белән пешерәчәкбез овощной рагу. Менә суган белән пешер кыза пока. Бәрәңге турадым. Сайлымын бәрәңге. Помните еще. Бәрәңге белән кәбестәне аерым кыздырып алачакмын. Һәм аш пешә минем монда. Авыл тавыгы белән. Фарш белән пешерәчәкмен. Тиз дә, җиңел дә, җайлы да. Суган белән кишерне кыздыргач, фарш салам. Һәм бетле ваклап сугатачакмын. Менә шушындай. Экономный меню бу минем булачак. Безнең бәрәңге кыза. Хәзер ятылаш әзерләнгәч, мин тагын бераз торсын да кәбестә салам үстигә. Безнең бәрәңге җитәрлек кызды, аттык кызса, аны кәбестәнең дә пешәсе бар әле. Пока җитеп торышыңыз, һәм мин аны үстенә кәбестә салачакмын. Кәбестә минем әзер. Кәбестәгә сибәбез соус бераз. Сразу һәм бераз. Һәм бераз бугатып алачакмын. Немножко сюжетный капюшон, пожалуйста, зрак. 5 минут где-то слайдер сыздырып алачакмын да һәм фаршны салып, бераз су салып, тоңкытлап куячакмын. Менә шулай итне салдым. Капкачын папирозда су салдым. Һәм бераз су каплап тушит итәбез. Овощной рагу әзер. Хәзер Раиф ашаячак. Ипи белән генә. Батын белән генә, то есть. Ипи юк. Пока ипигә шәкерә кирәк. Исетүме? Лайк куясыңмы? Смотри. Бүген безнең обедка блинчиклар. Менә шушындай. Минем кызым нәрсә ашый икән? Син нәрсә ашыйсың? Гали түгел инде. Блинчиклар безнең әзер. Biz аны ашаячакбыз слива вареньесі белән һәм бал. Тәмле булсын. Бүген бездә манты булачак. Ит, бәрән ите һәм үрдәк ите бар монда бераз. Тоз борыч. Камырда ярты стакан су, 2 күкәй һәм тоз. Менә шундый йомшак камыр басабыз. Безнең мантылар әзер. Хәзер мин аны куячакмын. Монда икесен әлегенән 5 минут элек куйдым инде. Шулай
Bismillah deyip pişsinler şimdi. 50 minut yapıp pişirelim. Bizden kesken tokmaç bilen oş. Rayonga mantı, biz mantıyla bitti aşadık. Salat bilen aşağıdan iki düşürgen kamın ham törün. Aşlarınız temne bulsun. Rayon bilen hazır mini şeşekmen. Горячий şokolat, koyna şokolat. Naş süt bilen aşadık zana. Temle. Да? Sütü mü? Var mı? Чуть-чуть. Давай, ошо бitirelim mantıyı aldı. Bunlar videonu qaradı, barağıza da rahmet. Videom ошаса like koyurgan unutmağız, hem kanalıma yazılırga. Әліге пока-пока.